Konкурс өткөрө баштаганбыз. Мына пожалуйста, сиздерге. Һәм анда ике финалист вакытка килгән. Хәтерисезме? Аның берсе башын тотып, үзенең бәхетенә ышанмый утыра торган Петр. Әйе. Һәм аның көндәше Раил елмая. Әйе, Петр борчыла. Егетләр, хәзер ашап бетерегез дәйме? Потому что сезгә көч кирәк була. Мына итне икесен дә ашап куябыз инде. Потому что сиңа пригодится. Ул безнең әле Петрга килмәгәндә бабай. Кемнән Петр сиңа белән сап киләдер мисың бу? А? Петр ашты кем белмәй. А? Бабантов. Әйдә ашайбыз. Ашамый, давай чәчәбез ашамаганда. Һәм ашау буенча Татарстан чемпионы Раил. Причем Раил, все нормально да синең. Куркып утырма, ашарак әмме. Хатырга әйткәнгә ышанмасың. Так, егетләр финал име. Финал инде силовой була. Сез инде бик күп ярышларны үттегез. Башта кызларны шатладыгыз, име? Аннан соң кызларны җилкәгезгә күтәрдегез. То есть сез уже нормальный испытание үттегез инде. Хәзер мин сезгә уже ниндидер теге отжиманиялар ничек ясап тормыйм. Последнее время бер бик интересный конкурс үткәрә башладык. Бу на самом деле егетләрне ашык торган конкурс. Бу конкурска реквизитны безгә Булат әфәнде хәзер алып киләчәк. Пожалуйста, Булат әфәнде. Бу главный приз с прицелом на завтра. То есть Петр ашамый, пибер мәшә. Егетләр, шушыны бик простой конкурс. Тотып торырга кирәк на вытянутой руке. То есть кайсыгыз озаграк тотып тора, шул җиңәшәгенә. То есть, например, менә күрсәтәм ничек эшләргә кирәк. Менә моннан аласыз иде. Менә әйтеп күтәрәсез дә, аякларыгызны туп-туры куеп басасыз да, и менә әйтеп алга таба тотып торасыз да шулай. Кем күбрәк тотып тора, шул былай тыйганда түгел, байлык шыбай тота. Анда бүтән нагрузка монда төшәме? Әйе, шуңа күрә менә былай аякларны куябыз да сызыкка, чтобы кекреймәскә. И вот на вытянутой руке кем озаграк тотып тора, шушы пиваны алып кайтып китә. Моның штурлары бар, Петр, тегендә кертеп куясың, штурмында сузасың да авызга гына. Дип генә әкренә шуннан шибереп утырасың, тегендә җигетләргә ташы бирәсең Ташкент малайларына. Син алсаң инде монда синең основной потребитель алсу инде. Так. Кайсыгыз башлыйсың? Давайте суефа, камень, ножницы, бумага ясап алыйк тиз генә. И суе. Ага, каплады, Петр беренче башлый. Так, хәзер ашма секундомер. Секундомер кирәк. Петр аякларына бер линияга куеп нашлай. Петр ашмаямы? Итә күтәрсәң, мин секундомерны ашарга кирәк бит әле башта. Секундомерны ашканчы Петр әфәндегә җан атучылар бар микән? Кто поддерживает Петра? Давайте поаплодируем. Петр әзермесең? Петр әзер, хәзерме? Петр белгәннәрне укы. Син кем? Крәшен татармы? Крәшен татары. Ничек сездә? Белмим ничек тәптеге шуқырып аласың. Так, Петр әзер, дуслар әзер, Петр күпме тотырга на вытянутой руке. Петр, самое главное, что менә монда име 90 градус булсын. Я менә искә күтәрмә, аска төшмә, шулай тотасың инде. Так, әйдә Петр, Аллага тапшырдык. Кулың аскарак чөткә. Ва, отлично, хороший поза. Давайте поддержим. Петр молодец! Браво! Язулар рукой, Петр, язулар. Вот сейчас самое сложное начинается. Сейчас нужна поддержка. Именно вот сейчас. Да. Петр, Рахмат, пока уақыт өтмеймін, алайса не интересно будет. Петр, пожалуйста, отырып тұр. Sit down, please. Орай. Так. Так. Райның тоже жанатарлар бар, деймі бет. Әйе. Райның
жигит. Сосредоточенный жигит Габадаша. Знаешь, он нас нас начинает. Вот, нашел. Просто Раиль худеет на глазах. Давайте поддержим, Раиль, поддержим тоже. Такое ощущение, как будто Раиль про себя стихи рассказывает. Давай, Раиль! Браво, Раиль, молодец, да. Молодец, давайте поаплодируем. Пожалуйста. Вот это. Адресар, хозяин вакытларны да игълан итәргә мөмкиндер дип уйлыйм. Менә, например, Раиль бу пиво шешәсен тотып торды. 1 минутта 18 секунд. Петр күпме тотып торды дисең? Петр бу пивоны 56 секунд тотып торды. Димәк, 20 секунд разница белән бу уенда җиңде һәм туйның супер мачо мен дигән исеменә лаек булды Раиль! Раильгә главный подарок вручать. Раиль, давай. Иртәгә похмелять итәсен, рәхәтләндереп. Раиль, сиңа шушы пиво и любовь твоих поклонниц.